Сәлам, мин Алина апа. Бу минем дусларым. Сәлам, мин Сәйдә. Сәлам, мин Оскар. Бүген без сезнең белән тозлы камырдан ябалак ясыйбыз. Иң элек камырдан шар әвәлибез. Әлеге шарда түгәрәк формасы җәябез. Һәм шар ясыйбыз. Яхшы. Хәзер өстәлгә куябыз. Һәм сыпабыз. Фломастер капкачы белән түгәрәккә менә шундый эзләр төшерәбез. Рәхмәт. Тагын бер рәтне яса. Түгәрәкнең ике ягын уртага бүклибез. Бармаклар белән яса. Менә шулай. Бик матур. Һәм бармаклар белән сыпабыз. Бик яхшы. Рәхмәт. Ә хәзер өстендә шулай итеп уртага бүклибез. Фломастер капкачы ярдәмендә ике күз ясыйбыз. Пластилин пычагы белән ябалакның борынын һәм ике колагын билгелибез. Балалар, әйдәгез канатларны ясыйбыз. Карагыз, нинди матур ябалаклар килеп чыкты.